Hayırlı gün, kadirli dostlar. Татар халкы элек-электән аш суга бик оста булган. Бәлеш, кыстыбый, пешпешмак, шек-шек, гүбәдия – булар барысы да татар халкының милли ризыклары. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан Сарман үзәкләштерелгән китапханәнең милли ризыклар рубрикасына Иске Кәшер Ол китапханәсенең китапханәчесе Сайфуллина Гүзәл кош теле пешерү ысулын тәкъдим итә. Миңа бу эштә күренекле аш-су остасы Юнус Әхмәтҗановның Татар халык ашлары дигән китабы ярдәм итә. Кош теле пешерү өчен безгә 5 йомырка, 500 грамм он, 20 грамм шикәр комы, 50 грамм сөт, бераз гына чәй соусы һәм туз кирәк. Савытта йомыркаларны сытып, сөт, шикәр комы, туз, чәй соусын салып, яхшылап кына болгатабыз һәм ун өстәп үзләндерелгәнче камыр басабыз. Әзер камырны 2 мм калынлыкта җәябез дә 3 см киңлектә тасмаларга теләбез. Тасмаларны 4-5 см кыек шапмакларга кисәбез дә кайнап торган майда кыздырып алабыз. Шапмакларны кызган майга салып пешереп алабыз. Кош телебез пеште. Хәзер инде тәмләп чәй эчәсе генә калды. Чәйләрегез тәмле булсын.